Эфирда Татарстанның күнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Иртәннән үк чират җыелды. Икенчел шимал җыю буенча акция гөрләп узды. Катнашучыларда аеруча нәрсә кызыксыну уятты. Үзеңне кайгыртырга кирәк. Диспансеризацияны ничек узара һәм ни өчен ул мөһим? 30дан артык катнашучы һәм шул ук санда чабышкы атлар Мөслим Леногорск спортчылары Әлмәттә җыелды. 4 сәгатьтән артык вакыт эчендә Әлмәтләр 4 тоннадан артык икенчел шимал тапшырды. Экологлар билгеләп үткәнчә, агачны бергәләп коткарык акциясының көзге сезоны язгысы кебек үк түгел, әмма шәһәр халкы барыбер актив. Эколог яктан аңлы гражданнар макулатура җый мәйданчыгына иртәнге 8дә үк килгән. 1 сәгать эчендә үк бер самосвалны тутырга да өлгергәннәр. Алыш биришкә 1350 үсенте тәкъдим ителгән. Сколько думаешь здесь? Килограмм 5, наверное. 4, 5, 6, не больше. Быел безнең редакциядә агачны бергәләп коткарык акциясына кушылырга карар иттем. Без килгәндә экология департаментының икенчел шимал җыю мәйданчыгы буш иде диярлек, халык иртән үк килергә өлгергән. Мы надеемся на часть нашей макулатуры и получим саженцы для того, чтобы пополнить наш экосад. Беренчеләрдән булып районның иң актив эко-волонтерларның берсе Ханановлар гаиләсе килде. Алар даими рәвештә безнең сюжет һәм газета басмалары геройлары. Бу юлы өлкән кызлары Азали җитәкчелек итә. Иртәнге якта мәйданчыктагы ыгы-зыгыны һәм Әлмәтләрнең самосвал кузовын тиз арада тутыруларын да ул төшергән. Агачны бергәләп коткарык акциясе 9 ел уздырыла. Акцияга даими килүчеләр дә, оештыручылар да язын аеруча активлык күзәтелүен әйтә. Кагаздан тыш экологлар батареялар һәм пластик шешәләр җыя. Безнең йөкне 4 килограмм ярым дип бәяләделәр. Тагын ярты килограммга якын батарея да тапшырдык. Все, спасибо большое, всего доброго, до свидания. Катнашучыларның бик азы гына икенчел шималны алдан үлчим, ләкин барысында экологлар үлчәде. 4 сәгать эчендә экология департаментына 400дан артык кеше килгән. Алар якынча 4 тонна макулатура, 20 килограмм батарея һәм 1,5 кубометр пластик шешә китергән һәм беркемдә үсентеләрсез калмаган. Алкоголь әйләнеше өлкәсендәге органнар бөтен ил буенча эксперимент үткәрә. Лаборатория тикшерүләре түгел, сыра продукциясын маркировкалау буенча эксперимент. Россия хөкүмәте быелның 1 мартыннан әлеге эчемлекләрнең мәҗбүри билгеләре проектын башлап җибәрде. Октябрь башыннан пластик һәм пыяла шешәләрнең, соңрак башка төр савытларның да үз штрих-кодлары булдырылырга тиеш иде. Дәүләт алкоголь инспекциясының Әлмәт бүлеге әлегә мондый хокук бозуларны ачыкламаган. Маркировка должна располагаться на крышке. Сверху? Да, сверху. И это будет единственная маркировка? Да. Бизнес һәм контрольлек итү органнарының уртак эшләре артачак. Беренчеләрне документларны тагында җентекләбрәк рәсмиләштерергә кирәк була. Икенчеләре эшмәкәрләрнең яңа кагыйдәләрне бозмавын күзәтәчәк. Маркировканы исә хәзер үк башларга киңәш итә инспекторлар. Яңа кагыйдәләрне бозу административ хокук бозулар кодексының 15.12 маддәсенең 3 һәм 4 өлешләрендә каралган. Хокук бозган граждан беренче чиракта 300 мең сумга кадәр акчасын югалтырга мөмкин, икенчесендә 500 мең сумга кадәр. Мадданың ике өлеше маркировкаланмаган товарны конфискацияләүне күздә тота. Мы говорим о том, что она должна наноситься соответственно на саму кегу. Не на крышку, а на саму кегу. Яңа кагыйдәләр кеше һәм урта бизнес вәкилләренә хуш килмәгән. Аларның ризасызлыгы җиһазлар һәм кодлар сатып алуга бәйле чыгымнарга түгел, штрафларга кагыла. Әлегә бер кодның бәясе 50 тиен тора. Менә хокук бозуларга килгәндә инспекторларга ваклап сатучылар белән эш итәргә туры килә. Ел башыннан алар намуссыз сәүдәгәрләргә 1 миллион 200 мең сумга якын штрафлар язып бергән. Маркировкалау кагыйдәләре айрым ГОСТка кертелмәгән. На ней должна сохраняться маркировка до того момента, пока ее не реализовали. Бер тапкыр кулланыла торган пластик шешәләрнең һәм металл банкаларның теләсә кайсы урынына билге куела ала. Менә кабат кулланыла торган савытка маркировканы билгеле урынга гына урнаштыру яхшырак. Башка кагыйдәләр белән эшмәкәрләр Честный знак сайтында таныша ала. Леногорск үзәк район хастаханасы табиблары диспансерлаштыруның мөһимлеген искә төшерә. Белгечләр һәркемгә, бигрәк тә 60 яшьтән өлкәнрәк леногорскиларның сәламәтлекләрен тикшертергә киңәш итә. Кеше үзенең җитди авыру барлыгын белми дә йөрүе бар. Шуңа күрә диспансерлаштыруны һәркемгә, аеруча өлкән яшьтәгеләргә үтәргә кирәк. Бу авыруны вакытында башлангыч стадияда ачыклау, авыр нәтиҗәләрен булдырмый калырга мөмкинлек бирә.
Бүгінгі күндә шәһәр һәм районда яшәүче 15 мең тирәсе кеше диспансерлаштыру узган. Тикшеренү нәтиҗәләре буенча колоноскопия үткән 100 кеше арасында беренче һәм икенче стадияләрдә 4 ишәк яманшыш очрагы ачыкланган. Бу диагноз гына түгел, коткарылган 4 гомер дә башлангыч стадияләрдә фаразлар уңай, авыруларның савыгы мөмкинлеге зур. Элек эшләүче халык өчен диспансерлаштыру узу проблемалы иде, чөнки кабул итү эш көннәрендә генә башкарылды. Хәзер ял көннәрендә дә тикшеренү узарга була. Сентябрьдән башлап Үзәк район хастаханасы һәм медсанчасть шимбә көннәрендә 8-дән көндезгә 1-гә кадәр эшли, поликлиникаларда өлкән яшьтәге гражданнарны диспансерлаштыруга көтәләр. Арендага солынган асфальт, ялган товарлар, үле җаннар өчен лагерь. Казанның коррупцияга каршы комиссиясе Әлмәттә берничә хокук бузуны ачыклаган. Аның нәтиҗәләре белән башкалада узган матбугат конференциясендә таныштырдылар. Кайбер очраклар чынлап та гаҗәпләндерерлек. Мәсәлән, бер килүшедә күчемсез милек объекты итеп асфальт күрсәтелгән. Балалар сәламәтләндерү лагерында исә 100 кеше ял иткән диелә. Чынлыкта алар анда булмаганда. Башкарма комитетта әлеге фактлар буенча нинди аңлатмалар бирделәр? Алдагы материалда. В этом году в муниципальных районах у нас группа работала в Альмейском районе. Тикшеренү нәтиҗәләре буенча барлык өлкәләрдә дә диярлек хокук бузулар ачыкланган. Эпизодларның берсе 3 ел элек башкарма комитет 8 физик зат белән аренда килешүе төзегән. Елына 13 мең сум аренда бәясе белән 3 авыл хуҗалыгы билгеләнешендәге җир участогы тәкъдим иткән. Әмма анда нефть инфраструктурасы объектлары барлыгы ачыкланган. Тагын мисаллар, идарәче компания үзенә бирелгән җир участогын субарендага бирә. Анда төзелеш базары ачыла, яки район башкарма комитеты белән коммерция оешмасы участок сату алу килешүе төзегән. Моның өчен күчемсез милеккә хокукны теркәү нигез булып торган һәм ул көтмәгәндә асфальт булып чыга. Медицина тармагында да хилафлыклар бар. Шәһәр стоматология поликлиникасында балаларның медицина карталарында ялганлап аларның өстәмә рәвештә бирегә килүләре рәсмиләштерелгән. Яки документ буенча авыру 2-4 тапкыр, чынлыкта 1 генә тапкыр булган. Мондый ялганнар ОМС фонды хисабына законсыз түләнә һәм ясалма чират та булдыра. Һәр факт буенча чаралар күреләчәк. Башкарма комитет җитәкчесенең хокук мәсьәләләре буенча урынбасары Домир Яфизов соңгы вакытта Әлмәтне коррупцион хокук бузуларда еш искә алулары белән килешә. Аның фикеренчә, бу фактларны ачыклау буенча эш алып барылуын күрсәтә. Ул башкарма комитетта биләгән вазифасының 2 октябрьдан гына кертелүен әйтә. Бу проблемалы өлкәләргә мөмкин кадәр күбрәк игътибар юнәлдерергә мөмкинлек бирәчәк. Леногорскиның Ихлас мәчетендә онкология авыру белән көрәшүче 2 ханымга ярдәм күрсәтү максатыннан хәйрия ярминкәсе узды. Очрашуны Мөслимә клубы катнашучылары оештырды. Ярминкә Ихлас мәчетендә узды. Бирегә онкология белән авыручы хатын-кызлар язмышына битараф булмаган 40-ка якын мөслимә җыелды. Аларның барысы да ярдәм кирәклеген белгәч, Ихластан үзелешен кертергә булган. Кышкылыкка запаслар, яшелчәләр, җиләк-җимеш, камыр ризыклары һәм хәтта дару үләннәре дә алып килгәннәр. Ризыкларның барысы да сатуга куелды. Аеруча банкалардагы тузлы яшелчәләргә сорау зур булды. Чарага җыелучыларны Зей Каратайдан Рейхан ансамбле дә сөендерде. Алар мөнәҗәтләр башкарды. Җиләк-җимеш һәм яшелчәләр туры буенча бәйгедә узды. Җиңүчеләргә кичкенә бүләкләр таратылды. Очень аппетитно выглядят. Такие вроде маленькие свеколки, так и просятся в ротик. Очрашу Леногорскида мәрхәмәтле йөрәкле ярдәм кулы сузарга әзер булган кешеләрнең күп булуын күрсәтте. Ярминкә барышында җыелган һәм чарада катнашучылардан кергән хәйрия акчалары авыру хатын-кызларга тапшырылды. Октябрьнең 1 атнасында бөтен дөнья хайваннарны яклау көне билгеләп үтелде. Ул дүртаяклы дусларның проблемаларына игътибар юнәлтү һәм аларга карата җаваплылык уяту максатыннан булдырылган. Әлеге көн уңаеннан Баулы мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында яхшылык кыл акциясе оештырылды. Анда теләгән һәркем хайваннар өчен ризык алып килде. 4-нче гимназиядә акциягә кушылды. 7-нче сыйныф укучысы Гөлшат Нуриева зур теләк белән хәйрия акциясына кушылган. Ул өеннән этмәчеләр өчен ризык алып килеп, аны махсус тартмага салды. Бу көнне акциядә 3-нче сыйныф укучылары Ибрахим Сафиуллин белән Алина Хайруллина да катнашты. Аларның өйләрендә дә яраткан йорт хайваннары бар. Бөтен дөнья хайваннарны яклау көне ул балаларга гаҗәеп дөнья турында сөйләү һәм яхшы үрнәк күрсәтү мөмкинлеге. Балалар кыргый хайваннарны гына түгел, йорт хайваннарын да якларга, аларга мәрхәмәтле булырга кирәклеген яхшы төшенде.
30-дан артык катнашучы һәм шул ук санда чабышка атлар сезон яптым. Мөслим Лениногорск һәм Әлмәт спортчылары Тойсуан һәм Габдрахман ипподромына җыелдым. Барлыгы 5 узыш оештырылды. Понидан алып чабышкылар ярышына кадәр. От спортының ничек узуын алдан фаразлап булмый. Призлы урын өчен көрәш ордына үз атың белән көрәшүең дә бар. Ангелина Маликовага исә бәхет елмайды. Бу аның икенче ярышы һәм аты уңышка иреште. Умничка, молодец. Ангелина аты белән авыл яшьләре призына узыштан алтын алды. Барлыгы 5 узыш узды. Оештыручылар трофейларның һәрберсенә яңгыравык исемнәр биргән. Көннең төп вакыйгасы авыл хезмәтчәннәре хөрмәтенә узыш. Япониядагы иң кечкенә жокейлар яшь өметләр бүләге өчен көрәште. Соңгылары 400 метрлы дистанцияга ярышты. Тәҗрибәле спортчылар исә 5 километрга узышты. Ярышларда авыллардан 34 кеше катнашты. Сезонны ябуга Мөслим һәм Лениногорскидан да килгәннәр иде. Киләчәктә оештыручылар географияны киңәйтергә ниятли. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.